Менә Илгизнең алдагы спектакльләре шактый гына уңыш белән бара. Менә бусына сезнең фикерегезчә халыкны җәлеп итә алырмы? Карарга кирәк. Бүгенге көндә төгәл әйтеп булмый беркайчан да. Ул элек тә шулай булгандыр дип уйлыйм. Чөнки мәсәлән, кайбер пьесалар менә әйтәбез, менә Туфан Миннуллинны ярата иде халык. Мин әйтәм, юк, җәмәгать, һәр пьесаны алай ук булмады. Чөнки, монда, конечно, һәр драматург әйтә ала. Менә мин шәп пьесаны яздым. Театр мине шулай куйды, начар куелыш аркасында менә халык җирми башлады. Һәм бүгенге көндә ничек тамашачы аның реакцияның ничек кабул итәчәк, аның реакцияны алдан әйтеп булмый. Мин уйлавымча, халык җирәячәк, ләкин сатирик комедия ул бик катлаулы жанр. Чынлап әйткәндә, ул бик зур уңыш белән барса, ул чынлап та ниндидер безнең өчен җиңү булачак театр өчен. Чөнки менә сатираны безнең халык, безнең генә түгел, бөтен илдә шулай артык яратып бетерми инде. Чөнки һәр сатирик әсәр ул сатирик әсәрдә ниндидер теге ул көзге кебек, менә ул көзгене куя тамашачы алдында. Сез бит шундыйлар. Җәмгыятьчелек шундый безнең. Ул бөтен теге нервларга, бөтен болевой точкаларга, нокталарга басым ясып, шулай ачыктан-ачык менә күрсәтә безнең бөтен проблемаларны. Шуңа күрә әлбәттә тамашачы үз турында карарга бик үк яратмый. Чөнки әгәр шәп әсәр булса, сатирик әсәр булса, һәр тамашачының үзенең теге кайбер өлешен менә шушы ситуацияларда, шушы образларда күрергә тиеш. Төп максаты шул. Ләкин соңгы елларда менә шушы әгәр мәсәлән мин бер 10 ел элек без беләдер идек, мәсәлән, ничек уртача иде, конечно, приблизительно, ләкин җамалы идек, ничек булачак аның теге тамашачының реакциялары. Хәзер алдан әйтеп булмый. Карарга кирәк, беренче спектакльдән аңларбыз без аны. Монда кызык приемнар, монда бик күп яңа форма ягыннан эзләнүләр. Монда әйтәм теге цирк алымнары да кулланыла режиссер тарафыннан. Шуңа күрә минемчә, әлбәттә әйтергә кирәк, монда спектакль өчен айрым махсус музыка язды Эльмир Низамов һәм оркестр сәхнәдә утыра. Шушы музыка тоже игътибарын җәлеп итәчәк дип уйлыйбыз. Минемчә, ул спектакльнең язмышы уңышлы булырга тиеш. Нәтиҗәдә.